Uzun yıllarda Ulyan өлкәсендә гомер итүче төп халыклар татар, чуаш һәм мордва теле укытучыларының форумнары яисә съездлары һәрберсенең аерым узайды. 2020 елда килеп чыккан авыру сәбәпле аларны берләштереп ана теле укытучыларының гомуми форумы итеп үткәрә башладылар. Бер караганда аларны бер үк максатлар, бер үк проблемалар берләштерә. Губернатор Алексей Русский катнашында узган әлеге мәртәбәле җыенда җирле автономия җитәкчеләре нәкъ менә ана теле укытудагы еллар буе хәл ителмәгән проблемаларны күтәреп чыктылар. Алар җитәрлек. Татар телен укытуга бик аз сәгатьләр бирелә. Ул инде менә әйтеп тә аңлатып булмый ул сәгатьләрнең азлыгын. Шундый мәктәпләр бар бездә, име? Ярты сәгать бирәләр атнасына. Ул 2 атнага 1 сәгать татар теле һәм 2 атнага 1 сәгать әдәбият дигән була. Менә 1 сәгать татар теле укытып, 2 атнага һәм әдәбият укытып, ничек баланы телгә һәм әдәбиятны яратырга өйрәтеп була инде. Кайбер мәктәпләрдә ата-аналар балалары өчен ана теле укыту буенча гариза язганда аларга инде алдан әзерләп куелган гаризаның әзер бланксын бирәләр. Анда ана теле урынына рус теле дип язылган. Бу үз чиратында ана теле укыту буенча федераль законны бузу булып санала. Шуңа күрә татар телен өйрәнү дәрестән соң түгәрәкләрдә яисә факультативларда гына алып барыла. Дөресен әйтик, расписание буенча дәресләр тәмамлангач уза торган факультатив белән түгәрәкләрдә татар телендә язарга өйрәтү, әдәбият укыту каралмаганда. Анда җыр, бию, шигырь сөйләү кебек гади алымнар гына кулланыла. Biz indi folklordan alıp әлеге җырларга тики тырышабыз өйрәнергә. Безнең классик булган әдипләребезне дә искә төшерәбез. Татар телебезнең культурасын, нигезләрен, тарихын әз булса да дәресләребездә тырышабыз өйрәнергә. Әлеге дә баягы шул факультатив белән түгәрәкләргә сылтау итеп, шәһәр мәктәпләрендә генә түгел, хәтта татар авылларында да дәресләр саны ел саен кими бара. Кайбер районнарда әйме 0,25 издән ширик сәгать бик куйганнар мәктәпкә, татар телен өйрәтергә мәктәпләрдә. Ул инде карасаң, елына 8 сәгать дигән сүз. Ул бит кирәк әрниткеч инде. Эшне дөрес итеп оештырган кайбер мәктәпләрдә татар телен дәресләрдә дә өйрәнәләр һәм факультатив белән түгәрәкләрне дә дөрес итеп куллана беләләр. Biz indi dərstən tış, tağın түгәрәкләрдә дә olimpiadalarga әзерләнәбез. Çünki indi балаларның игътибары күбрәк, кызыксынуулары бар. Шуңа карамастан indi biz аларны һәр вакытта да türlü түгәрәкләрдә, дәрстән тыш араларда олимпиадаларга әзерлибез. 2 сәгать içinde, аның бит 1 сәгате татар теле, 1 сәгате әдәбият. 2 сәгать içinde татар теле, әдәбиятны берничек тә өйрәнеп бетеп булмый. Әдәбият ул киң итеп 2 сәгать үткәрсә дә әйбәт булыр иде. Түгәрәкләр алабыз, факультативларда үткәрәбез, олимпиадага әзерлисе бар инде балаларны, төрле чараларга катнаштырабыз. Шуңа күрә дәрестән соң түгәрәкләрдә катнашып өйрәнәбез. Ульян өлкәсенең Николаевка районы зур ширекле татар авылы мәктәбендә берничә йөз бала укый. Мәктәптә һәр сыйныфта да татар телен һәм әдәбиятын атнасына 2 сәгать укыталар. Рәхмәт Төхфәт Биктемиров Төхфәт Кәбировичка директорыбызга. 2 сәгать бара бездә. 1 сәгать татар теле, 1 сәгать әдәбият. Үзебезнең тырышлыгыбызны белән укучылар яратып йөриләр олимпиадаларга, өлкә олимпиадаларына, үзебездә район олимпиадаларына барыбыз төштә катнашабыз. Тәҗрибәле мөгаллимә Ульян өлкәсенең һәм Татарстанның атказанган укытучысы Нәсиха апа Яһудина дөрес әйтә, ана теле сәгатьләренең саны беренче чиратта мәктәп директорларыннан тора. Ульян шәһәренең 28нче мәктәбе директоры, Россиянең атказанган укытучысы Әскат Фәйзов та татар теле укыту буенча бай тәҗрибәсе булган укытучыларның берсе. Биредә ана теле 30 елдан артык дәрес буларак укытыла. Татар теле һәм әдәбияты безнең мәктәптә 1нче сыйныфтан башлап 11нче сыйныфка кадәр һәр класста 2 сәгать внеурочка формасында үткәрелә. Бу куелыннан башлап 5нче һәм 9нчы сыйныфларда 1 сәгать дәрес буларак укытыла. Безнең мәктәптә менә администрация тарафыннан бик зур ярдәм күрәм мин. Татар теленә бик зур таләпләр куела. Ана теле укытучыларының зур җыенында губернаторның шәхси катнашуы да төбәктә милли телләргә карата хөкүмәт ягыннан булган игътибар хакында сөйли. Мин инде ассызыклап әйтәсе килә, менә Иледәге Ульян өлкәсендәге форумны. Бу төрле яктан караганда да бик зур тәҗрибә. Һәм инде ул тәҗрибә белән уртаклаша белү, һәм инде бигрәк тә Ульян өлкәсенең хөкүмәтенең бу мәсьәләгә, туган телләр мәсьәләсенә игътибар белән каравы, ул аеруча игътибарны җәлеп итә.
Forumda чыгыш ясаган татар, чуаш һәм мәрдәвә автономияләр җитәкчеләре дә мәктәпләрдә ана теле укытудагы беренче проблема итеп сәгатьләр санының аз булуын ассызыклап сөйләделәр. Ульяновск мәгариф министрлыгы тарафыннан шартлар тудырылган, укытучылар бар, дәреслектәргә дә кытлык юк. Хәзер бары тик ата-аналар һәм директорларга гына юл табасы калды. 2010 елдан бирле ана теле укытучыларының өлкә форумына кадәр өлкә хөкүмәте йортында, мәгариф министрлыгында яисә мәдәният сарайларында узган булса, ул быелгы елдан башлап татар, чуаш һәм мордва халкына кагылышлы урыннарда уздырыла. Менә быелгысы аның өлкәбезнең чуаш утарында узды. Ә киләсе елга инде ул безнең татар мәдәният үзәгендә уздыр дип көтелә. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.